Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта һава торышы уңайлана, димәк игенчегә кырышларын тизләтергә мөмкинлек туачак. Минзәлә районы Заиковский хуҗалыгында чәчү тамам. Хуҗалык белгечләре Люцерна кырын салкыннардан ничек саклап калган? Хәләл ризыкка сорау артканнан арта. Казанда Россия хәләл маркет күргәзмәсе үткәрелде. Татарның аты бар, токымлы казы да булырга тиеш. Мөслим фермерларында эшнең кызган чагы. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Майның салкын килүе язгы кырышларын тоткарлады. Бүгенге чәчү барлык мәйданнарның 70%-ында башкарылган. Хәзер көннәр җылытса, көнбагыш рапс орлыкларында тулы куәткә туфракка сала башлаячаклар. Алдынгылар рәтендә Әлки, Тәтеш, Мөслим районнары. Узган елларда Рөстәм Миңнеханов республика буенча эш барышы белән танышты. Шимбә көнне Балык бистәсенә, якшәмбе Чистай районына сәфәр кылды. Республика җитәкчелеген Чистополье җәмгыятендәге яңалыклар белән таныштырдылар. Биредә 30 000 тонна яшелчә сыйдырышлы саклау корылмасы төзелгән. Яңа сафка баскан терлекчелек комплексы да районда мал санын арттыруга бер адым булып тора. Мы, когда начинали заниматься здесь животноводством, где-то 11. Без монда терлекчелекне башлап җибәргәндә бер сыердан 11-12 литр савалар иде. Быел 17 литрга җиткердек. 23-кә кадәр савырга планлаштырабыз. Район башлыгы әйтүенчә, чәчү эшләренең яртысы тәмамланган инде. Быел чәчү әйләнешенә үзгәрешләр керткән игенчеләр. Бу шулык бөртеклеләргә бәянең түбән булуы белән аңлатыла, ди район башлыгы Дмитрий Иванов. Посевная идет в штатном режиме. Чәчү план буенча бара. Быел без югары табыш китерә торган культураларга басым ясадык. Бодай бәясе түбән, шуны исәптә тотып, көнбагыш, рапс, соя утырттык. Узган елда корылык иде. Без югары маржиналь культуралар белән 2 ел элек булган табышны ала алдык. Рөстәм Миңнеханов игенчеләргә авыл хуҗалыгы өлкәсендәге федераль һәм республика программаларыннан активрак файдаланырга тәкъдим итте. Как бы сложно не было, все республиканские программы мы держим. Поддержка АПК есть. Значит, в целом ситуация стабильная. Она, конечно, непростая. Сегодня вот эти все санкции, новые рынки нужны, много чего надо поменять, но тем не менее. Вот и по вашему району видим, какую динамику, как ребята вот новые производства организовывают, новые технологии внедряют. Поэтому Аллах, другого пути нет. Минзәлә районының Заиковский хуҗалыгы чәчүне тәмамлата куйган инде. 200 гектарда кукуруз чәчәселәре генә калган. Анысына көннәрнең җылытканын көтәләр. Андый күләмле эшләрне ничек шулай тиз генә җиңеп буласың? Җавабы гади. Ныклы әзерлек кирәк. Техник яктан игәрлекләре җитәрлек үзе. Бүген бер механизаторга 2 трактор туры килә. Хуҗалык эшләреннән тыш авылның киләчәге өчен дә борчыла җитәкчеләре. Әгәр гаиләләре белән күчеп килүчеләр булса, торак белән дә, эш урыннары белән дә тәэмин итәбез диләр. Елдан-ел эш шартлары җиңеләя, хезмәт хаклары арта хуҗалыкта. Дистә ел дәвамында килеп төпләнүчеләр әтрәкленең үз кешеләренә әйләнгән инде. Шәһәрдән генә түгел, район үзәгеннән дә шактый ерак урнашкан хуҗалыкның бер йодрык булып тормыш итүләрен сезгә дә күрсәтергә булдык. Чәчү тәмам, терлек азыгы әзерләү техникаларына чират. Чират димәктән Заиковский хуҗалыгында көздән үк әзерләп куйганнар аларны. Бүген килгән комиссиягә эшләтеп кенә күрсәттеләр. Алдан аяк киенү бөтен эшләрне дә тиз арада башкарып чыгарга зур этәргеч ул. Көздән үк әзерләнеп куйган техника бик көчле инде, үзегез күреп торасыз. Әйбәт. Кешеләр, рабочий егетләр инде безнең нидә, вообще җитешле. Шунлыктан бөтен нәрсәбезне көздән әзерләп куйгачтан без тиз арада чәчүне битердек инде. Хуҗалыклар нык булса, район өчен дә файдалы. Минзәлә районы башлыгы Айдар Салахов Заиковский хуҗалыгының һәр гектар сөрүлек җире өчен 1000 сум салым түләвен әйтте. Ул җыелган акчага шактый эшләр башкарырга була районда. Хуҗалыкның күрсәткечләре дә үсештә бүген. Киләчәктә инде менә сезнеке дә артса, Калмазаныкы артса, Августныкы, Виктонныкы, ориентир 350 тонна шулай бит суткага примерно. Ул шуннан карап зарплата, шуннан карап менә бу объем, әйткәнемчә налог та шуннан килеп чыга. Хуҗалык җитәкчесенең киңәшчесе Радик Фаттахов 3 елда уртача хезмәт хакының 25 000 сумнан 60 000 сумга кадәр күтәрелү сәбәпләрендә шул җитештерү күләмене бәйләп аңлата. Бүген көндә читтә бәяләр бик яхшы.
Hazır indi programma boyunca birer gittirəbiz. Burada семьялар kere eğlenip qayta başladı. Yabılgan məktəblər, ditsatlar yabıldı. Kiləşəkdə indi müklanıb durarız. Ditsatlar da açılır, məktəblər də açılıb bitirdi. Bunday zor ümitlər bilen yaşap yatarız. Әлбәттә, бу күрсәткечләр беренче чиратта хезмәт хакларына бәйле, икенче чиратта эш шартлары. Көнлек 2000 ярым акча түлибез без мондый иштә дә. Инде шешу убор көчләрендә, синар көчләрендә, анда инде үзегез беләсез, анда инде ойна китә инде. Булай 60-70 меңнән ким акча алган юк безнең. Республикада 13-нче майдан терлек азыгы әзерләү техникаларының торышын тикшерү комиссиясе эшли башлады. Бу 2 көндә Минзәлә, Мөслим, Актаныш, Сарман районнарына сәфәр кылдылар. Техника ул инде күптәннән әзер. Алар инде булган хуҗалыклар аны инде күптән кыштан ук әзерләп куйдылар инде. Менә хәзер шушы безнең Синаш сил саласы базларыбызны карап, тагын бер кат механизаторларыбыз белән очрашып, сөйләшеп, инде менә бу салкын туры, һава торышларына карамастан, безнең хәзер бу күп еллык үләннәребез күтәрелә алмыйча утыралар. Аны күтәрелгәнне көтеп тормаска хәзер теге русча әйткәндә бутонизация вакыты килеп җитәчәк. Менә 2 көннән җылы көннәр күрсәтә. Менә шушы хуҗалык инде Заиковский ул инде 25 майда азык әзерләргә керешәчәкләр. Рафаил Мәхмүт улы әйтүенчә, сөт савам дигән хуҗалыклар техниканың яңасында ала, булганында төзек тота. Заиковский хуҗалыгында бүген көндәлек савымны 20 тоннага җиткергәннәр. 1200 баш терлек асрыйлар, 540 савым сыеры. Узган ел саву залы белән сөтчелек комплексы төзелгән. Бер сыерга тәүлеклек савым 31 литр. Владимир Абдулгараев күрше Калтак авылыннан эшкә килеп йөри. Эш шартлары җиңеләйде ди. Без куанып торабыз. Вакыты җиртәбезне, иртәдә кичтә авытта да вакыты бар. Шөкер, рәхмәт. Зарплаталары ай сайын алып барабыз. Зарплатабыз 60 мең белән бара. Җитәме соң авылда яшәргә? Җитә, полный җитә, рәхмәт. Хәзер аңлашыла инде, клубта эшләгән Владимирның ни өчен фермага эшкә килүе. Сыерлар көнгә 3 мәртәбә савыла. Савымчылар алсыз-ялсыз эшләми хәзер. 4-тә киләләр, 5-нчедә уже 11-дә кайтып китәләр. 8 сәгать эшлиләр бүген көндә. Алар урында икенчеләре килә. Алар урында инде 2нче смена килә. Элек инде безнең даяркаларның ял көннәре югый. 31 көн эшләләр. Хәзер айга 4 көн ял итәләр. Салават фикеренчә, игенчелексез терлекчелекне алып барып булмый. Шуңа 3646 гектар сөрүлек җиренең яртысына терлек азыгы булырлык культуралар чәчәләр. 200 гектар кукуруз. Бүген дә 2 елга җитәрлек силослары бар. Узган тапшыруда Люцерна кырын ничек итеп салкыннан саклап калулары хакында видео күрсәткән идек. Менә ул 400 гектарлы Люцерна кыры. Узган ел күп еллыклары салкыннан зыян күргән булган. Салкыннар куркытты, теге Жезовский метод белән саламлар төзеп чыгарды. Су суеп саламга теге тиз генә җан үтмәскә пыскылдап жатсын. Менә шулай 12дән соң, төнге 12дән соң утыртып, әйтәңгә хәле пыскылдап жатты инде шулай. Шуның белән әдрәк файдасы тидек дип нитәбез без. Булай. Төтене юкка чыкмады соң. Юк, төтене юкка чыкмады. Биш каплап алды. Кыргым куйган ик саламны. Басуны каплады. Каплады. Төнлә басуда яндырган салам төтене авылга кадәр төшеп җитте. Бакчаларга да ярдәме тиде ди Илдус абый. Әтрәклә улы елдан-ел төзекләнә. Матурая ди монда килүчеләр. Һәр бинага күңелгә үтеп кирерлек, рухландырырлык шигырьләр язып куелган. Үзәктә хуҗалык көче белән матур ял паркында эшләп куйганнар. Аны һәр даим тәртиптә тоталар. Иң мөһиме, парк буш тормый. Барлык мәдәни чаралар да еш үткәрелә монда. Ай сайын зурлап әтрәкле ярминкәсе җыела. Паркларда кич чыгып жол итәбез. Үзебезнең балалар, килгән кунаклар, анда килеп инде жол итеп киткәч бит инде совхоз улыйсың шулай бит. Матурлык, үзенә бер хузурлык. 10 ел дәвамында Заиковский хуҗалыгы читтән эшкә килүче гаиләләрне торак белән дә тәэмин итә. Хәзер әтрәкледә читтән килеп төпләнгән 15ләп гаилә бар. Хуҗалыкның бу программасы юкка түгел. Максатлары ничек тә авылны бетерми яшәтергә. Радик Шәрипов әйтеп китте бит инде. Кеше күбрәк булган саен дитсаты да була, мәктәп тә була, шулай бит. Үзебез өчен. Бүген дә авылда буш калган йортларны сатып алып төзекләндерү эшләре дәвам итә. Эшкә килүче гаиләләргә кирип яши башларлык итеп әзерлиләр аларны. Кирәкле җиһазларын да урнаштыралар. Найла Хадиуллина да бу авылга 10 ел элек килеп урнашкан булган. Мин килгән дәврдә эшләгән елда гына безнең уже 15ләп үй тулды. Башкир яклары, Актаныш яклары
барсы да төгәл итеп эшлиләр, тракторист, доярка булып килделәр. Бүген күрәсез, менә шушы йортлар безнең 5-6 семьялык бүген дә әзерләп куйдык. Киләсе килгән гаиләләргә безнең мөмкинлек бар тагын шулай ук программа белән йортны төзеп бирергә. Бу программаның асылы авылны яшәтүдә дидек. Яшерәк гаиләләр килсә, балалар туачак, мәктәп, балалар бакчалары ябылмаячак. Яңа килгән гаиләләр белән контракт төзибез, 10 ел бездә эшлиләр контракт буенча, яңадан үзләренә приватизировать итәләр. Салават Фәттахов авылга булган элеккегә карашны үзгәртергә кирәк ди. Хәзер фермада да резин итек киеп эшләмиләр. Майга баткан механизаторны да күрмәссең. Менә минем үземнең шушы стереотипны үзгәртәсе килә. Икенче якка. Хәзер авылда менә безнең инде механизаторларда сәгать сезонда сәгать 7 чартыга эшкә төшәләр. Сәгать 5тә кайтып китәләр. Обед бар. Ял көне бар, чәчү вакытында да менә без суббота көннәрендә ял бирдек. Үзең генә эшләп булмый хуҗалыкта, специалистларга, бөтен механизаторларга, ферма работникларына шулай бергә бердәм булып эшләгәндә генә шулай матур итеп яшәргә була. Әнә шулай, авыл өчен янып йөргән җитәкчеләр күбрәк булсын да, авылларыбыз көчле булып яшәсен иде җәмәгать. Шәшү әйләнешен үзгәртү димәктән республикага әби-бабайлардан калган культуралар кире кайта. Бер гасыр дәвамында аларны онытып та бетергән идек инде. Шуларның берсе җитен булса, икенчесе киндер. Киндерне рус телендә техническая конопля дип та атыйлар. Быел аны Мөслим районы Туган як агрофермасы җитәкчелеге Курский өлкәсенә барып өйрәнеп, орлыгын шуннан кайтарганнар. Бу инде безнең ратник сорты, Курский областьта агрофирма Южный, моның оригинаторлары бу сортның. Һәм инде бу сорт нәрсәсе белән аерыла. Бу безнең шартларда туры килә. Моны зернога да алып була, ике төрле технология дип әйттем инде, и волокнога. Киндернең орлыгын көз көне суктырсалар, сабагын язга чыккач җыеп алачаклар. Киндер орлыгының кеше организмына файдалы булган маддәләргә бай икәнен белмәгәнбездә икән әле. Омега витаминнары бик күп инде. Монда бу практически теге балык итендә содержаться ителә торган бөтен витаминнар да бар. Кеше организмына инде әйтәләр, ниләр ученыйлар әйтүе буенча инде моның көненә 2 аш кашыгы кешегә ашарга кирәк, көнлек витамин тупланыр өчен. Шуңа күрә переработка, инде глубокий переработкалары да бик күп моның. Дорожный строительство хәтле кулланыла. Күп төбәкләрдә Татарстанда инде кирип килә. Туры контракт менә зернога төзергә була завод белән Макыш заводы 100 сумнан бүгенге көндә уже контракт төзеп куярга әзер. Бу атнада Казанда Бөтен дөнья ислам форумы уза. Шушы уңайдан агросәнәгать паркында Россия хәләл маркет күргәзмәсе оештырылды. Анда Россия төбәкләреннән тыш Иран, Сенегал, Төркия, Афганистан кебек чит илләрдән барлыгы 400-дән артык компания катнаша. Күргәзмәдә төп басым авыл хуҗалыгы продукциясенә юнәлтелгән. Бүген Татарстан хуҗалыклары шимал җитештерү генә түгел, итне дә, сөтне дә эшкәртеп сатарга өйрәнеп килә. Зур предприятиеләр белән бер рәттән фермер хуҗалыклары да эшкәртеп сатуның файдасын яхшы аңлый. Форсаттан файдаланып, мәртәбәле форум барган көннәрдә фермерлар утравы исемле мәйданчыкта ачтылар. Соңгы 3 елда хәләл продукция җитештерүчеләр саны арту күзәтелә. Татарстанда хәзер 100-дән артык җитештерүче хәләл стандартлары белән эшли. Экспортка авыл хуҗалыгы продукциясе 450 миллион доллар артып китте. Аның 11,2 миллион доллары бу именно хәләл продукция сатыла. Менә киләчәктә дә шул эшләрне планлаштырабыз арттырырга. Эшкәртү катлаулы процесс, һәм менә ислам кануннарына туры китереп ит, сөт җитештерү татар халкы өчен гадәти хәл. Мәсәлән, Кайбыш районыннан килгән Динар Хамидуллин үзен белә башлаганнан бирле мал арасында. Башта әти-әнисе белән бергә үгезләр үстерсә, хәзер үзе ит җитештерү белән шөгыльләнә. Гомер буе шул хәләл белән генә иткәчтә инде безгә берни авырлыгы да юк. Теге безгә ул табигый дисәң дә була. Хәләл инде безгә. Ничек дисәм, бер нәрсә үзгәреш юк. Ничек элек хәләл, хәзер дә хәләл үзгәрешсез. Авыл кешесе мал да үстерә, итен дә эшкәртә белә. Тик менә җитештергәнне сата белү осталыгы һәркемгә дә бирелмәгән шул.
Андый тырыш кешеләргә ярдәм кулы сузмый да булмый, ди Ләйлә Минхаҗева. Бу атнада Казанның агросәнәгать паркында фермерлар утрауы исемле кибет ачылды. Максатлары Татарстан фермерлары җитештергән азык-төлекне сатып алучыга җиткерү. Сыйфатлы продуктка, хәләл продуктка кеше омтыла, шуңа күрә спрос булган күрә без бүген 3-нче островокны Аллага тапшырып ачып җибәрәбез. Лаиш районында Руслан белән Елена Нигъмәтҗановлар күркә үстереп, аның итен эшкәртеп сата. Елына 10 мең баштан артык күркә үстерелә алар хуҗалыгында. Үзләре ашарлык итеп үстергән күркә итен башкаларга да тәкъдим итәләр. Бернинди дару фәлән кулланмыйбыз диләр. Ә чирләрдән ничек сакланалар соң? Есть период такой критический у птицы. Шибине беренче 40 көндә саклап тотарга кирәк. Ул вакытта без аларга комби азыгы ашатабыз. Сугымга күркәләр 140 көннән соң әзер була. Соңгы бер айын чиста бодай гына ашатабыз. Шуңа итенең тәме тәмле була. Нигъмәтҗановлар ярминкәләрдә дә актив катнаша, интернет челтәре аша да гаризалар җыялар. Бүген мондый фермер утрауы барлыкка килү өстәмә мөмкинлекләр ачар дип өметләнәләр. Шулпан Миңлебаева Түбән Кама эшмәкәре. Бүген ул тәмле һәм затлы сырлар ясау белән мәшгуль. Һәр көн диярлек командасы белән 5 литр сөт эшкәртә Шулпан. Шул чималдан 50 килограмм сыр чыга ди. Большинство у нас итальянские сыры. Большинство рецептларны алып, безгә нитәбез инде адаптируем под нас получается. Качаковалла дигән. Без аңа исем куштык бүләк. Потому что бүләк итеп, кунакларга барганда бүләк күчтән әшәе шуңа өчен. Гауда, Анвар, Нәни. Миңлебай кооперативы Түбән Кама районының 3 фермеры белән эшли икән. Сөтнең литрын 45 сумга сатып ала. Аларга да файда, эшмәкәргә дә. Мөселман илләре вәкилләре катнашында мондый күргәзмәләр оештыруның төп максаты Татарстанда эшләнгән хәләл азык-төлекне дөнья күләм таныту. Кем белгән, бәлки киләчәктә безнең фермерлар ясаган сырлар, казылыклар чит илләрдә дә сатып алучыларын табар. Татар халкы элек-электән каз асрап гомер иткән. Әле моннан 20 еллар электә 3 оя каз утыртып бәпкә чыгаручылар күбидә булды. Хәзер җайлаштык. Тәүлеклекне дә алып үстермибез. 20 көнлеге, 1 айлыгы кирәк. Татарстанда каз үстерүне беренче булып Мөслим районы фермерлары Ирек Хәмәдишин белән Раиф Муртазин башлап җибәрде дисәк тә ялгышмабыз. Кошчылыкның шушы тармагын үз иткәннәренә дә 19 ел вакыт үткән. Махсус программа төзеп, авыл халкында эшле итә алар. Хәзер үзебезнең татар казы токымын булдыру максаты белән янып йөриләр. Бу атнада без каз үстерүне башлап җибәргән фермерның хәлен белешеп кайттык. Фермер хуҗалыгының Ташъелга авылындагы фермасында беренче бәпкәләр 21 көнлек булып үсеп җиткән. Халык күбрәк шундый бәпкәләрне сорый Мансур. Чөнки аларга барлык профилактик дарулары бирелгән була. Иң кыены да бәпкәне 21 көнгә кадәр үстерүдәдер мөгаен. Шуңа да биредә барлык эшләр автоматлаштырылган диярлек. Кормление автоматика бара, бункерда тегендән суга тоже даруларны дозатор җибәрә, дозатордан җибәрәбез нитәбез инде. Теге ниләрне һавага, температурага автоматика тота. Компьютердан нитеп куябыз да, анда компьютердан үзе нитә, температураны үзе тота. Әлегә 14 мең баш бәпкә үстергәннәр. Аларга нибары 4 кеше хезмәт күрсәтә. Күбрәк бәпкәләрнең линда токымлысын үстерергә тырышалар. Основном линда порода. Линда? Тагын еще крупный серый бәпкәләр бар. Хәзер. Безгә линда шуенде. Аны җиңелрәк үстерергә. Караганда. Мөслимдә каз үстерүне башлап җибәрүчеләр Ирек Хәмәдишин белән Раиф Муртазин. 19 ел элек ике ахир берләшеп башлаган эш бүген менә шундый дәрәҗәгә җиткән. Ни өчен каз үстерү юнәлешен сайлаган соң алар? Бәләкәй чактан ук инәгәләрне кан асрады. Һәрбер семьяда каз үсәдер элек. Бәпкә үсәдер. Пасаклап. Шуннан башта тау асрады 1 елны, 2004 елны фермерлар, 2005 елны уже фермерлар Нияп кайттык, бәпкә кайттык. Бәпкә сатып алдык, инкубатор сатып алдык. Уже 2006 елда үдеп чыгара башладык. Күккә санатордан казлар утыртып фермаларга. Биредә йомырка салучы казлар да асрала. Гыйнвар аеннан аларны ашату рационын байыталар. 3 ана казга, 1 ата каз туры килә. Бары шулай эшләгәндә генә йомыркалардан бәпкәләр чыгышы югары була ди Раиф Муртазин. Казларның йомырка салучылары июль аена кадәр дәвам итә икән. Бер каз уртача 50 йомырка сала. Аларны көнгә берничә мәртәбә җыеп алалар. Әле менә сидер вакытында 4,5-5,000 күккә йомырка җыелып бара. Сидер вакытында көн сайын 5,000 сидер шкаф,
Bunun запальный сетіп бара. Әйінде сөйден түгел вағыда әдірек салғанда енді 2-3 күнге бір бару шунан да аттырған жоқ. 3 күннен. Отналар бір көпке жимайды. Көпме ертерек жиып, дезинфекция жасап, көкейін инкубаторға кіртіп жіберсең, шуғандық шығышы юғарырақ бола. Ана каз асрауның үз сире бар. Шиттән йомырка кайтару өчен вакыт күп сарыф ителә. Икенчедән аларның чыгышына да гарантия шамалы. Булай үзләрендә җитештерелгән 100 йомыркадан 83 бәпкә чыга. Ана казлар астына көндә салам түшәп торалар. Монда техника кертергә ярамый. Казлар куркып тегендә монда сугыла, бәрелү нәтиҗәсендә эчендәге йомырка ватылырга мөмкин икән. Ул чакта казны суярга туры килә диешчеләр. Җыелган йомыркаларны инкубаторга озатканча дезинфекция ясала. Инкубаторлары Мәтрәй авыл янәшәсендә урнашкан. Биредә дә кызу эш вакыты. Соңгы бәпкәләр август аенда гына чыгып бетә. Аларын үзебезнең фермаларга куеп үстерәбез ди Сабира апа Ризванова. Аңарча чыкканнарын башка фермерлар, авыл халкы алып бетереп бара икән. Бер шкафка 5200, 5400, инкубинде 5400 йомырка керә. Бәпкәләр чыккач, көнендә үк фермаларга сатабыз. Юк, бәпкәләр бер көндә перевод ясыйбыз, переводтан соң переводның да бу якка күчерәбез, күчергәннән соң 2 көн була да, аннан соң бәпкә чыккач фермаларга сатабыз. Бер көндә чыгып бетә. Мөслим районында агролидер кооперативы да эшли. Аларның каз сую, итен эшкәртү цехы төзегәннәрен сезгә дә күрсәткән идек инде. Кооперативның кичерәк фермерларга, авыл халкына ярдәм программасы да бар. Узган ел шушы программа нигезендә 35 мең бәпкә халыкка таратылган. Эш атна үскән 3 бәпкә алса, бер бәпкәсен безгә бирик, судына кара. Бу инде уже байтакына үскән бәпкәләр алып бурамга җибәрмәле бәпкәләр. Бүгеннән үк 21 көн үстерелгән бәпкәләрне сатып алучылар бихисап. Розалия апа Халикова Зәй районы Сармашбаш авылыннан килгән. Узган елда 60-ны алган идем, үлмигенә бигәйбәт үстеләр ди. Көздән үк күршеләр, туган тумачалар алып бетерә. Калганын тузлап, каклап та сата икән. Үскән казга сорау күп, үстерәселәр килми бер сәнең дәгән. Нишләп авырманы үстерү? Бик авыраны үстерү. Менә уже апрельдән майдан аласың, кар жаумыйчаларны суеп булмый. Бик авыраларны үстергә. Соңра калсаң. Комби кормалары кыйбат. Соңра калсаң миңа ошамый. Потому что ул кыз бәпкә үлән ашарга тиеш. Май үләне ашарга тиеш. Шуның өчен аның ите дә кыйбат. Ул шуңа бик файдалы. Әлбәттә, бүгеннән үк алынган бәпкәләрне үстерү узакка сузыла. Ноябрьсез суя алмыйсың бит. Әмма кичкенәдән яшел үлән йылкып үскән казның гына ите тәмле була ди Розалия апа. Күкрәк мускулы, күкрәк ите иң тәмле, иң файдалы җире күкрәктә. Ул үлән тартып, су буенда үлән тамыры ашаганга. Әгәр кош-кортны ябык ысул белән асрарга дигән канун гамәлгә ашса, каз асрарга гадәтләнгән авыл кешесенә кыенгарак туры киләчәк. Тавыкны шикеттә дә тотарга мөмкин әле. Тик менә казны Капка төбендәге ширәм ул бәпкә ашаганга бетмәй. Аннан зыян да булмый. Бер яңгыр ява аның бугары бетә. авыл түләтмәсен диләр инде. Кемнән? Шит 42 кышларда. Ул алапаста ятса да әлегә аңа калса ишек алдына дагын килә бит ул кышлар. Ул җабылуда ятып хайван үсәргә тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Саф һавада үлән ашап, хат каз булсын, хат сарык булсын, сыер булсын, ул хат үзеңә нишләп үлән җыябыз? Май үләннәре дип. Ул бөтенләй бергә дә үлән файдалы. Мөслим казы дигән сүз халык телендә күптән йөри инде. Хәзер менә агролидер кооперативы татар казы тукымын чыгару юнәлешендә эш башлаган. Татар казы тукымын чыгару шуңа да безнең районга дип нәрсәдән бирелде, чөнки инде без бу өлкәдә күпмедер опыт та бар, күптәннән шөгыльләнәбез. Бу инде авыл хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә шушы агролидер кооперативына йөкләнде. Шушы базада безнең инде татар казы тукымы чыгару инде безнең Хамадишны ирегендә төп хуҗалары инде Мәскәү областьларына да галимнәр белән очрашып кайттылар инде. Шушы инде безнең план куелды инде. Ел азагына көзгә таба инде шушы тукымны барлыкка китерү буенча инде. Татарның аты бар, әнигә казы булмаска тиеш. Татар казы тукымын булдырырга алынучыларга әфәрин диясе генә кала. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барыр. Ә без сезнең белән 31 май кичендә очрашырбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.